11 октябрь республика көне. Мені бұл сарага этажы осы байрамдың 25 жылдық юбилейі. Çünkü 25 yıllık юбилей бек кыйммәтле дата дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, Сагыштай ханым әлеге саралайында, әмма шул мине бик нык борчый. Ошол сараны үткәргә властьтар рөхсәт бирмәгәннәр. Бұл инде һәр гражданин дип әйтергә була, сәяси хокукын бозу дип мин баһалыйм. Программа тәкъдим ителгәндә ошо сәяси хокуклар өчен судка бирү тәкъдим итәм. Ошо әлеге оешмага үткәрүче сараныйда. Әлбәттә, барыһында уйлап булмады. Күп тәкъдимнәр булды. Әлеге саралайында бар тәкъдимнәреннән дә мин килешәм. Әмма улар арасыннан иң мөһим тәкъдим кирәк иде. Без әле вакытта республика буларак күп нәмәне югалттык. Бөтен өлкәле позицияны югалттык, бирдек дип әйтәләр. Әле вакытта без нимә эшли алабыз? Шул турыда һәр кеше уйланырга тиешле. Минем шундай тәкъдим килеп тугайнан иң мөһиме бер вакытта килешү мәсьәләләрне өлгәшә алабыз. Ничек тә республика властьлары, республика халкы Рәсәй үдәге белән ике яклы килешүгә яшәргә тиеш. Ул ундай хокук язылган конституцияга язылган инде. Әмма шуны өлгәшү өчен култанмаларга ясалган. Шуны мин әйтергә дип килгән.